Соңгы елларда районда уңышлы эшләп килгән төрле дәүләт программалары нәтиҗәләре белән якыннан танышу, үзара тәҗрибә уртаклашу максатыннан чыгып, Карабаш авыл советы авыл биләмәсе территориясендә районның авыл советы авыл биләмәләре башлыклары, аларның эшләр белән идарә итүчеләре катнашлыгында күчмә семинар киңәшмә үтте. Аңа район советы секретаре Игорь Никифоров җитәкчелек итте. Иң тәүдә семинарда катнашучылар 50 еллык тарихы булган Иштирәк авыл мәдәният йорты эшчәнлеге белән якыннан танышты. Берләштерә инде иш авылны, Иштирәк авылын, Карабаш авылын һәм Яңа авылын. Халыклар санына килгәндә инде һәр бер авылда, дип әйтәйек, 600 менә безнең Карабашта 641 кеше, 547 ләп кеше безнең Иштирәктә и 340 ләп кеше Күктау авылында яшәйләр. Бүгенге көндә әйтерлек, балалар саны бик күп. Шуның эчендә безнең авыл территориясендә 2 мәктәп эшләп килә. Иштирәк мәктәбендә основной школа, и Карабаш мәктәбендә средняя школа инде. Иштирәк мәктәбендә бүгенге көндә 44 бала укый, үзләре генә инде. Карабаш мәктәбендә 104 бала, аннан безгә Күктау авылыннан киләләр инде автобус белән йөреп укыталар. Детсатлар безнең Иштирәк мәктәбендә быел реконструкция үткәрелде. Иштирәк мәктәбе эчендә реконструкция үткәрелеп, 2 группа создаваться ителде, возможно, шундай булып инде. Бәләкәй группа и олы группа. Примерно 30-дан артык бала чага инде детсатка йөриләр. 2 группа булып. Бүген утырган шушы Иштирәк клубына килгәндә инде безнең әйтергә кирәк, бу клуб действительно 50 еллыгын үткәрде инде. Менә безнең клуб 67 елда төзелгән, клубның конечно состояниесе бик авыр хәлдә, электр белән җылтыладыр. Экономикләргә бик әз генә ягарга тырышабыз бит инде, салкын, халыклар да бик әз килә торган дөресен әйткән мероприятиегә. Шушы реаль эшләр барка килә башлаган, иң беренче без Иштирәк авылына кирдек. 2 тапкыр беренче елны тәзәләрен алмаштырдык, евро тәзәләр белән алмаштырып эшләдек инде полностью. Түбәләрен икенче елны алмаштырдык. Шулай бу эшне башкаруда инде общий кырыйларында обшивательде бит инде полностью и агач отоплениягә күчтек. Монда инде безнең Россия Федерациясының Госдумадагы депутатыбыз Иптәш Шәйхетдинов ярдәм итте. Әйтергә кирәк, бик күп эшләр ишекләр алмаштырылды, идән алмаштырылды, сәхнә алмаштырылды, менә күреп торасыз бит инде, урындыклар алмаштырылды. Ремонтланды да, буялып, матурлап эшләп куелды инде. Карабаш урта мәктәбендә кунакларны мәктәп укучылары гармон, корай моңнары белән каршы алды. Мәктәп директоры Илдус Камалов белем учагы тормышы белән таныштырды. 1983 елда төзелгән мәктәп 2011 елда Башнефть оешмасы тарафыннан капиталь ремонтланган. 320 балага жутланган 14 кабинеты бар. Бүгенге көндә инде безнең мәктәптә 109 укучы укый. 16 укытучыларга белем бирә, 16 укытучының безнең җидесе югары категориялы, калганнары беренче категориялы укытучылар, категориясы укытучылар юк инде безнең. 2011 елда инде мәктәпкә менә ремонт керде, капитальный ремонт түбәсе ябылды, стеналар эшләнде, тәрзәләр эшләнде инде. Бу инде Башнефть тарафыннан эшләнгән ремонт булды инде. Чарадагылар мәктәпнең класс бүлмәләре белән танышып чыкты. Спортзалда акробатика белән шөгыльләнүче кызларның акробатик элементларын сокланып карады. Арытаба киңәшмәдәгеләр Карабаш авыл мәдәният йортына юл тотты. Мәдәният йорты 2016 елда урындагы инициативаларны яклау программасы буенча капиталь ремонтланган. Түбәсе промнастилга алыштырылган, яңа евро тәрәзәләр, яңа ишекләр куелган, җылылык системасы тулысынча алмаштырылып, мәдәният учагы яңа сулыш алган. Авылның төрле буын кешеләренә ял вакытларын файдалы үткәрү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Соңгы тукталыш Карабаш авылының юбилейный микрорайонында урнашкан, 1 ел эчендә сафка кертелгән. Узган елның ноябрь ахырында үз ишекләрен ачкан заманча балалар бакчасы һәм спорт мәдәни үзәктә булды. Әлеге социаль учакларны ачу тантанасында республика башлыгы Ради Хабиров та катнашкан иде. Балалар бакчасы 50 урынга исәпләнгән.
Наш детский сад построен по программе «Устойчивое развитие сельских территорий» в 2019 году при поддержке Министерства сельского хозяйства. И наш сад рассчитан на 50 мест. Функционирует в данный момент две группы, младшая группа и старшая группа. Младшая группа от 1,5 лет до 4, старшая группа от 5 до 7 лет. Чорадагылар әкият дөньясына эләккән кебек хис итте дисәм, һич ялгышмасмын. Чөнки балалар бакчасы матурлыгы, яктылыгы, заманча җиһазландыруы белән үзенә җәлеп итте. Кунаклар бар бүлмәләрне зур кызыксыну белән карап үтте. Спорт мәдәни үзәк бай китапханәсе, түгәрәк бүлмәләре, тренажер залы белән үзенә җәлеп итте. Үзәкнең спорт залында семинар-киңәшмәнең теоретик өлеше оештырылды. Анда район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашып, чыгыш ясады. Илдар Иршат улы көнүзәк проблемаларга тукталды, тәкъдим киңәшләрен җиткерде, киләчәк планнар белән таныштырды һәм семинарны оештыручыларга рәхмәт сүзләрен белдерде. Чарада район финанс идарәсе начальнигы Нәфис Хәбетдинов, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгының милек белән идарә итү буенча комитет рәисе Рөстәм Әвлиуллин, районның авыл җирлекләре администрацияләренең үзәкләштерелгән бухгалтериясе учреждениесе җитәкчесе Илшат Нуриев чыгышлары тыңланды. Чараны алып баручы район советы секретаре Игорь Никифоров семинарга йомгак ясап, биләмәләрне яңа елга бизәү буенча районда оештырылган конкурс нәтиҗәләре белән таныштырды. Арсай, Әтәй, Исәмәт, Иске Күктау, Аккүз, Бишкурай, Игмәт, Базытамак, Сүлте, Андреевка авыл биләмәләре җиңүче дип билгеләп, 10 000 сумлык сертификатка ия булуын белдерде. Гомумән алганда киңәшмә фәһемле үтте. Шарадагылар күңелләрендә биләмәнең социаль-мәдәни үзәкләре матур, якты тәэсиратлар булып озак сакланыр дип уйлыйбыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.